Актаныш районы язгы кыр эшләренә беренчеләрдән булып кереште. Нурбаян исемендәге хуҗалыкта уҗымнарны тукландыралар. Шишмә агрофирмасы базасында язгы чәчүгә әзерлек һәм терлекчелек тармагын үстерүгә багышланган семинар киңәшмә узды. Актаныш районыннан безнең репортаж. Агрофирма bu yıldan рапс чәчүне, югары уңдырышлы арпа, будай басуларын булдыруны планлаштыра. Кукуруз мәйданнары да артачак. Техника паркы да шушы культураларны игә торган агрегатлар белән тулыланган. Агрофирманың оешуына әле 3 кенә ел. Яңа техника җитәрлек күләмдә ашырма сатып алалар. Бу терлекчелекне үстерүнең нигезе. Моның белән инде без сухостой, дойный, молотняк, 3 һәм 6 айлык бузауларга инде һәм үгезләргә шушында әзерлибез. Без монда рационнар пока эшләнә тора. Без инде ветлаборатория белән берлектә анализларга карап, кан анализына, бу анализына һәм карма анализына карап, сыерлар санисына карап, шушында ингредиентларны кушып, дөрес килограммар билгеләп эшлибез инде. Агрофирмада азык әзерләү цехы аша дөрес рацион булдыруга ирешкәннәр. Рацион бер сыердан уртача 25 килограмм сөт алуга исәпләнеп төзелгән. Безнең ферма içinde 2 ферма барлыкка килде бит инде. Берсе лейкозлар, менә бүгенге көнгә ул 140 баш кына калды. Калганнары безнең барлыгы да чиста инде. Ай сайын каннарын алып, айырып барыла. Менә сезнең артыгызда монда безнең инде каплату таналары. Монда без аларны шушында ичтә каплатабыз. Инде 1 ай үткәннән соң үзе белән тикшереп, менә бу якка утарга чыгалар алар. Монда инде булары безнең каплатылган таналар инде. Bu günlerde agrofirmada 6 tonnuğa yakın süt sawab alına. Maksatları terliklerine tulsunca leykoz ağrılarından arındırı. Terliklerinin kan sostavını tekşirip duralar. Uzi aparatı yardımında ağrılarını açıklap dağılırlar. Biz 2019 yılında 935 baş mügezde elektriklik bilen tamamladık. 2017 yıldan çağrıştırdık. Bizden indi 125 başka kubrak. Evet, yetiştirüge gelgende biz 2019 yılda 3453 tonna ekmek, 1690 tonna süt, hamitini 158 tonna yetiştirdik. Rayonның иң яшь хуҗалыгы булса да, төрлек исәбен алып бару юнәлешендә СЕДЕКС программасына кушылганнар инде. Агрофирма территориясе видео күзәтү җайланмалары белән җиһазландырылган. Симертүдәге малларның тәүлеклек үсеше 1,2 килограммга җитә. Районда тулайым бүләкләү чаралары да кулланыла. Маллардан тәүлеклек үсеш 800 граммнан ким булмаса, ай сайын премия бирелә. Кем 800 граммнан ким алмай, мен аларга премия биреп барам. Хәзер буда караучыга һәрвәрнеенә хәзер Карабар оттырlışın nigede de bilmiyorum. Даже сауышы тугылана шоккем терлекләрне карай үсеш бирә. Шишмә агрофирмасында тәҗрибә уртаклашу районда терлекчелекне үстерүдә чираттагы баскыч булыр дип өметләнәләр. Актаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге ярдәмендә әзерләнде. Фәнис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.